Габдулла Тукайның туган тел шигыренә һәйкәл кайда һәм кайчан куелачак? Бу Әйши каналы, минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. 2021 елда, ягъни 4 ел элек, Рөстәм Миңнеханов Арча районы Яңа Кырлай авылында татар иҗатчылары белән очраша. Шул чак Татарстанның халык шагыйре Зиннур Мансуров сикереп тора да туган тел шигыренә һәйкәл куясы иде ди. Президент ризалык бирә. Ул вакытта Рөстәм Миңнеханов рәис түгел иде бит. Шуңа да президент дип сөйләшәм. Конкурс 3 ел бара. Беренче тапкырында комиссия рәтле эш килмәде дип конкурсны икенчегә үткәрергә мәҗбүр була. Үзләренең эскизларын җибәрүчеләр арасында Россиянең иң танылган скульптор сынчысы Салават Щербаков та була. Мәскәүдәге Тукай һәйкәле дә Башкортстанның беренче президенты Мортаза Рәхимов сыны да аныкы. Үз алдына китерәсезме, хәтта шушы мәшһүр иҗатчының да эше яраксыз дип табыла. Рәсми нәтиҗәләр әлегә игълан ителмәсә дә, Бизнес онлайн басмасы гадәттәгечә беренче булып бар нәрсәне казып чыгара. Җиңүче дип әтиле улы Рөстәм һәм Ринат Габбасовлар табылган. Башкортстан егетләре. Алар Габдулла Тукай шигырен менә ничек күз алдый. Татарларның борынгы чордан башлап бүгенге көнгәчә төрле әлифба хәрефләреннән корылган шар үстендә 3 буын кешесе басып тора. Әтияне, бер буын, әби, икенче, онып өченче буын. Стоп, бабай пайда. Әйе, Тукай үзенең туган телендә әпкәм хикәят сөйләгән дип яза. Бабай юк, әмма һәйкәлдә ана урын табасы иде бит. Юкса дискриминация килеп чыга. Бигүк тулы булмаган гаилә образы алга сөрелә ич монда. Смотрите. Тяп-ляп не делайте. Тяп-ляп не надо делать. Яңа һәйкәл Казанның Кремль яр буенда, Милли китапханә бинасы янында урын алырга тиеш. Киләсе 2026 елда Габдулла Тукайның нәкъ 140 яшьлегенә. Инде дә сау булып торыгыз.